Сегодня наш второй выпуск. Напоминаю вам время выхода в эфир. 7 часов утра по Первому телевизионному каналу. Дни выхода – среда и пятница. Вчера состоялось заседание при главе администрации города и района. Были рассмотрены следующие вопросы. О состоянии взаиморасчетов хозяйств и предприятий агропромышленного комплекса района. О состоянии производственной деятельности Янаульского арендного предприятия строительных материалов. О состоянии трудовой дисциплины в Янаульском автотранспортном предприятии. Об итогах ревизии финансовой деятельности дирекции Янаульского зрелищного предприятия. И о нарушениях земельного и природоохранного законодательства в Янаульском УТТ производственного объединения «Башни». По рассмотренным вопросам приняты соответствующие решения. Следующая тема нашей передачи – ход уборки урожая. На сегодняшний день по району скошено 46% зерновых от общей площади. Из них обмолочено 26%. Хорошими темпами ведут работу уборочно-транспортные комплексы колхоза «Победа», «Ленин-Юлы» имени Куйбышева, «Волга». По району средняя урожайность составляет 10,7 центнера зерна с гектара. Колхозы и совхозы района сдали государству 2425 центнеров зерна. В районе набирает темпы работы по посеву озимых. На сегодня засеяны поля на площади 2600.
Ишегіз тен бізнің шырға, гүзәл жырға. Хызмет-хызмет, илнің көп ерәгі. Сізнің қойнар сұлыш, қалқым сұлышы. Сізге, дұслар, алтын құлы шенлерге, зорлауған құрметнің ең ұлысы. Қадірлі дұслар, біз бүгін жыр шығырлар сүйлербіз. Кімдер қырда жыңы тудыра, кілетлеріні ашылық, күретлеріні шаттылық есі білен тұтыра. Біз сүйлейбіз бүгін жырыбызда, кімдер іліні байытып ярата, кімдер бүгін туған колхозының данын бүтін ілге тарата. Қызмет білен кімдер күтіп ала, еланларда таңнар атқанын, ішлі құяш байысын деп туғын, байықсын деп сүйген батанын. Қадірлі дұстар, сізнің үшін жырлай Гүлнара Яхина. Колхоз идарәсе һәм профсоюз оешмасы эш шартларын булдыруга зур игътибар бирә. Көнгә 3 тапкыр түләүсез ашату оештырылган. Менә әле ял вакытында колхозның агитбригадасы басуга килде. Көн күреш товарлары сату, медицина ярдәме һәм башка төрле хезмәтләндерү чаралары күрсәтелде. Агитбригада 5 көн саен ярышка йомгак ясый. Ә инде аларның концерт номерлары 40 эшчеләренә тәкъдим. Механизатор Агълам Габдуллин һәм ашлык ташуда Нурәхмәт Нурәхмәтов Әлфрид, ашлык суғыда Әхәтов Юрис яхшы нәтиҗәләргә иреште. Урып җыю эшләренең беренче 10 көн йомгаклары буенча аларны материал яктан дәртләндерү чаралары күргәннәр. 20 килограммда дуңгыз баласы биргәннәр. Икенче һәм өченче урыннарга чыккан комбайнчыларга 15 һәм 10 килограммда дуңгыз балалары бирелгән. Колхозда гына түгел, районда да ашлык суы буенның бер читендә техник яктан хезмәтләндерү агрегаты тора. Ул сварка, үрдерү, юдыру чараларын күрсәтә ала. Тракторист Нурихан Маликов рациоша. Yazmışlarına na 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 na
Мы сейчас уроб живущие люди, вот на улице шарт ларда башан сделаны, миннан кубрак бляссис. Нас-ка, я шарт ларнда, вон мен уборка уроб живущие люди башаралнда, курасиз юнгарлар, а вот шарт лар нашар булар касинда уроб живущие люди, кутканлар пораганда, байтака сумрак башандылар. Анна башка техникалар эзерлеу ишеда тот тураклар клипчаклар, чунки запчастлар житмей. Районга кайткан 6 донкан байын менә бүгенге көнне генә комплектлап бетердек. Менә аларның икесе сездә бүген сөкүнешлиләр. Әйтергә кирәк, алар бик яхшы эшләп киләләр. Сезне комбайнерлар белән очрашлык, Василь һәм Гавдуллин вакилләр белән гомумән эш оешкан төстә алып барыла. Бүгенге көнгә бөртекләрнең 46% мәйдан, гомум мәйданның 46% олдылар. Шуны 26-27% бүгенге көнгә сугылды. Орташа бүртекләрнең һәр гектардан алабыз бүгенге көнгә район буенча 10.7 центнер икмәк. Бүгенге көнгә бигрәк тә оешкан сыра алып баралар. Победа колхозы, менә сезнең Лен юлы исемендәге колхоз, Куйбышев исемендәге колхоз, Волга колхозы һәм башка колхозлар бүгенге көнгә катып эшкә башлап җибәрделәр дип әйтәбез. Авангард колхозы бүгенге көнгә 15.7 бүртекләрне алып килә район буенча. Шулай ук Победа колхозы 13-тен артыграк, Волга колхозы 12-тен артыграк икмәк алалар. Гомумән зур өмет бар. Шушы һава шартларының авыр көненә карамастан, бүтәкләрне тулайым җыеп бетерергә һәм яхшы иттереп хөкүмәткә сатасы планнары үтәргә. Бүгенге көндә 2000 ярымнан артыграк, 7-тен артыграк икмәк хөкүмәткә тапшырылды. Без тапшырырга тиешбез. Үткән елда шикелле 25 000 сетнер икмәк. Менә шуңа күрә һәрбер колхоз, һәрбер колхоз бута булган һәрбер аның агзасы бу өлкәдә зур өлеш кертергә тиеш. Эшләр әйтәбез, бүгенге көнне урып җигүчләр белән бердәм бергәләп азык-төлек әзерләү башлыгы өчен сөрү эшләре киләсе елга уң салу өчен зәп туңга сөрү эшләре, чәчү эшләре алып барыла. Өлкәдә дә барлык колхозларда инде эшкә ныгытып башладылар. Шуңа күрә сезнең вакытны узак алып тормыйча, сезгә бу эштә зур өметләр без баглыйбыз. Мин тагы бер кабатлыйм, сезнең вакил буларак, мин ышанам, сез район вакилләренең иштәкчеләрне ышанычлар алып Без Лен юлы колхозы хезмәтчәннәренә зур өметләребез бар. Бу өлкәдә дә, урып җыючында да планнарыгызны алдан үтәрсез, яр шартлары буенча җиңүче булып чыгарсыз дип әйтәбез. Әгәр дә үткән шишәмбе көнге район газетасының номерын кысага сез анда укыгансыздыр. Яр шартлары буенча хуҗалыклар, айрым комбайнерлар, айрым механизаторлар, менә зерно такта эшләгән апалар, абзыйлар нинди бүлекләр аларга мөмкинлекләре бар, тонда сез аны беләсездер, мин аларны сезгә әйтеп китәсем килми, вакытыгызны алып. Анда бар һәммәсе дә. И телевизоры, и суыткычлары бар, кер юу машиналары, магнитофоннар һәммәсе дә бүгенге көнне уже алып куйдылар. Көтәбез инде аларныга лайык булган кешеләргә тапшыруны гына. Шуның өчен әйтәбез ил буенча иптәшләр, хәлләрне беләсез, ил буенча күрәсез соңгы вакытны авыл хуҗалыгына карата, колхозларга карата игътибар ифрат дәрәҗәдә кәмеде. Но безнең район җитәкчеләре
біздің районымыздың хакімет башы Назир Задыевич тәкшілінде болған район советі қоршындағы болған бөліктілер әм аның іштәкшілері. Бұл мәселеге біз екінші түрлер қарайбыз. Колхоз, совхозлар алар бұларға тиешілер. Олардан башқа бүгінгі күн әлі яша көйті мүмкін түгіл. Конечно, олар білен параллелер әуіште фермерлер де бұларға тиеш. Бұл алар да құла жейсінлер, ішесінлер. Біз аларға біребізді қаша түгілбіз. Но әлі бүгінгі күнні иліні азық түлік білен хәл етуде, тәмінтуде колхоздардан башқа ішін алып барып мүмкіншілік жоқ деп тиешілер. Шоңа күрі мен шулардан шығып, біздің районымыз әлі бүгінгі күнні тынышлық, именлік хүкім сүре. Барлық халықтарда шетке қарамайша телевизор радионы аз тыңдап, оларны аз қарап, оларға аз иғтибар жәлеп етіп, ничек те болса районыбыздың халықтары, қызметшілері өткен жылдардағы шекілді көңіл білән икмәк ашасындар, үстелләре мол булсын, булсын өчен тырышалар, һәм бу өлкәдә бүгенсен эш алып барыла. Тагы да сезгә бер тапкыр тазалык саулык булсын. Исән имен генә. Әйтеп узыбызчә, колхоз правлениесе, профсоюз оешмасы тарафыннан көненә 3 тапкыр түләүсез ашату оештырылган. Ашханадан еракта эшләүче 5 агрегатка ашсыны термостарга салып җибәрәләр. Барлык шоферлар, тракторшылар, комбайншылар, колхозчылар, пешекче Зәйтүнә апа Валиевага ашсыны тәмле, туклыклы итеп әзерләү өчен зур рәхмәт әйтәләр. Менә әле кичкә таба һава шартлары да бозылып китте. Без әлеге вакытта Ленин юлы колхозының 3-нче тартай бригадасының салам искертәүчеләр звеносы янында. Менә безнең яныбызга шушы бригаданың бригадиры Адлик Арсланович Кашапов килеп туктады. Алик Арсланович, үзегезнең бригадагыз турында, эшләрегезне ничек бару турында беренче сүз әйтеп китегез әле. Безнең бригада где-то 1000 гектар якын. Үзебезнең җиребез бар инде. Шуның 200 гектар арысы бар иде. Ул арысын җыеп укатка почти тапшырып бетерәбез инде, уже бетте дигән сүз. И саламнарын жиып үйіп қойдық, уже жері сөруге әзір бүгінгі күнге. Әлі мына сіздің салам іскіртлеуде кімнәр ішеді? Шулар әйтіңіз қыз әлі? Біздің салам іскіртлеу, жүрмәт үзедік біз. Өтеуішісе Гараев Расим бар біздің. Өтеуішісе Гараев Расим күннан үйіше мына Тәжіл Рамес үй қырында болшып, құрушылар жүрмәтін разет. Наил абы Харисов и оқытушы педагог жүрді біраз біздің. Яш оқытушы ярдәм итті. Менә хәзер Хәндиз абы Юсупов ул булса. Һәм таш өчен менә машина килеп туктады, ул кем? Али Карсланович, менә агротехник таләпләр буенча сөрелмәгән җиргә эскерту турында тотты, дөрес түгел. Берәүбезчә. Шуның турында нәрсә әйтеп китәсез? Без ул турыда нәрсә әйтәбез? Без үзебез аны бик яхшы аңлыйбыз. Потому что безне монда борчак шәшелгән, без ул борчакны җыябыз да, саланы безнең бригадта барып, фермасы бар. Без аны хәзер тап торабыз. Бер менә 2 көннән. Шушы 2 көннән. Ә менә бу басуда уҗым культуралар шәшү бара. Бүгенге көнгә Ленин юлы колхозында район хужалыкларында урып җыю эшләре белән бер рәттән киләсе ел уңышына нигез салу эшләре, малчылыкка азык запасы булдыру эшләре алып барыла. Аңлашыла, күп урында техника, кул көче җитешмәй. Эшнең бар төре бер вакытка тупланды. Ләкин эшләнәсе эшләргә ул җитешсезлекләрне төп сәбәп итеп кую дөрес түгелдер. Шәшү өчен алсак, байта хужалыклар бу эшне җирне өстәмә тупландырмыйча. Минераль ашламалар кулланмыйча эшлиләр. Безнең район җирләрендә бу агротехник чаралардан тыш иген уңышын күтәрү мөмкин түгеллеген һәр кем белә. Күп урыннарда арыш культурасы шәшеләсе җирләрдә тиешенчә әзерләнеп бетмей. Менә сезнең алда шушы көндә шәшеләсе арыш йөри. Күреп торасыз, ул агротехник таләпләргә җавап бирмей. Кагыйдә буенча салам искертләре эшкәртелгән җиргә утыртылырга тиеш. Күп әйтелсә дә, һаман да белгечләр, җитәкчеләр нигәдер бу таләпләрдә үтәргә теләмиләр. Күрәсез, бу басуда да эскертләр сүрү уңайына бер буй, бер аркылы утыртылган. Бу эскертләр кышка кадәр саклана алыр микән? Югарыда әйтелгән җитешсезлекләр һәммәсе киләсе ел уңышына. Послушайте объявление.
15 августа на центральной торговой площади по улице Ленина проводится школьный базар. Населению города будет предложен широкий ассортимент детских товаров. Школьные формы для мальчиков и девочек, обувь летне-осеннего ассортимента, спортивный трикотаж, школьно-письменные принадлежности, канцелярские товары, а также предметы кожгалантереи, необходимые для каждого школьника. Начало торговли 10 часов. 15 августа – день физкультурника. В парке культуры и отдыха в этот день пройдут состязания, посвященные этой дате. Учреждены спорткомитетом призы и премии. Начало праздника – в 17 часов местного времени. Уважаемые зрители, на этом наша передача окончена. Впереди выходные дни. Мы желаем вам хорошего настроения, здоровья и всего самого доброго.